ел эчендә дуслык ансамбле инде күпләрнең йөрәген яуларга өлгергән. Аны оештыручы Рәшидә Ипкәева баштарак Ләмбрә авылындагы төркемдә җырлый. 1959 елда укуын тәмамлап туган авылына кайта һәм мәдәният йортында җырчылар төркеме оештырып җибәрә. Соңрак бу коллективтан Умырзая халык ансамбле үсеп чыккан. Умырзая ансамбльда без гомер буе 2008 елга кадәр җырлап йөрдек. Сугыш еллары балалары ачлыкта үскән, ялангачлыкта үскән, әтиләребез сугышта югалган. Вот шундый балалар, әниләребез бик тәрбия, дөрес тәрбия биргән балалар, бүгенге көндә үч кешебез әлдә бакылыкка төшмәдек. Бу бер минеке, икенчесе Галия Мубиновна, Мордовия Республикасының атказанган мәгариф хезмәткәре, Алия Сибушева 2 дипломлы соңгы елларда татар балаларын укыта башлангыч мәктәптә. 2010 елда Саранскида китапхана ачылгач, Рәшидә ханым бирегә эшкә килә. Татар мәдәният йортында ансамбль оештыруны Якташлар татар оешмасының ул вакыттагы җитәкчесе Шамил Бикмаев бик хуплап каршы ала. Гомер буе дус, тату булган апалар ансамбльне дуслык дип атарга карар кыла. Дуслык ансамблена без ичәү йөрибез күптән инде. 59 елдан әләп йөрибез. Аннан инде үзгә башка дусларыбыз килде ул ансамбльгә. Мин бу ансамбльгә йөрим бик зур шатланып. Куанычларыбыз, монда хәсрәтебезне сөйлибез. Шатлыкларыбызны да сөйлибез бергә. Барысы да җан дусларыбыз. Без алардан барысыннан да бездән элек кайсылары килде бу ансамбльгә. Без алардан үрнәк алабыз. Без аларга подражаем, без аларча сәхнә янында торырга, алар кебек сүзләребезне яхшы гына җыйнаклап кына сөйләргә тырышабыз. Барлык ичебездәге фикерләребезне, хәсрәтләребезне без бүлешәбез. Безнең алар таянычыбыз, җаныбызның күңелебезне ача торган кешеләребез кайсылары бездән элек килде бу ансамбльгә. Ульяновск өлкәсе, Кырым, Екатеринбург, Йошкар-Ола, Самара, Казанда берничә тапкыр булганнар. Каягына барсалар да бик яратып каршы алалар икән. Чөнки алар фольклор башкара, борынгы җырларны кайтара. Әбиләр, сугыш еллары балалары, борынгы җырларыбызны әниятиләрдән, әби бабалардан калган җырларны, кайсы без кичкенә балалар тыңлап тора идек, тәрәз төбендәме, кая туйлар булгандамы, мәҗлесләр булгандамы, шуларны бөтенесен искә алып, шуларны җырлап йөрдек. 11 төбәктә. Bir tübekte de bizden çırabızını bir kayada kapatlamıyorlar. Kazanda Gennadiy Makarov ayta biz sırav koyabız. Nik bizden cırlarımızı bir kayada kapatlamıyorlar. O bizge ayta sizin cırlar bit eski deyetler, burungu deyetler. Siz de burungu edil babalardan kalgan cırlarını cırlıyorsunuz. Balar kalganları kapırın cırlarına cırlıyorlar diye. Безне шулай итеп киңәндерде. Дуслык ансамбль апалары безгә 2019 елда басылып чыккан китапны күрсәтә. Ләмбәрә татар мишәрләренең халык көйләре дип атала ул. Русчада, татарчада язылган диск да бар. Аны чыгаруда күп көч түгелгән. 2003 елны мин эшлим директор булып, килде безгә экспедиция Казан шәһәреннән Галимҗан Ибрагимовның тел Әдәбият сәнгать институтыннан экспедиция мин шулар манеридем 58 татар авылларыбызда әйтәләр. Мордовиядан 180 гранга бәйетләрне җырларны китердек. Мин инде шуның кадәр шат, алар безгә әйтмәделәр. Шулай күңелләребезне күтәрделәр. И вот шул җырлар алар бөтенесе тел әдәбият сәнгать институтта Галимҗан Ибрагимовның институтында сакланалар. Татарстанда берничә мәртәбә булдык. Татарстан белән горурланабыз. Минем илем Татарстан. Яшьтән без татар әдәбиятын укып килдек. Бик яратабыз безнең әдипләребезне, шагыйрьләребезне. Шуннан да
Безгә канман килде. Канман буыннан килде. Буыннарга біз үз хасретләребезне, үз уйларыбызны, фикерләребезне җиткезергә тиешбез. Сугышта катнашкан, тыныч тормыш өчен көрәшкән әти-әниләребезнең васыятен үтибез диялар. Шул кадәр рухи байлыкны халыкка җиткерүегез өчен рәхмәт сезгә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Саранский шәһәре, Мордовия Республикасы.